Хәерле кич, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигъматуллина, бүгенге чыгарылышның төп темалары. Тәҗрибә уртаклаштылар. Без килеп монда өйрәнәбез, сөйләшәбез кешеләр белән. Түбән Камада бөтен дөнья татар эшмәкәрләренең 18-нче форумы узды. Эвакуация, зыян күрүчеләрне коткару, 31-нче лицейда янгын куркынычсызлыгы буенча укулар узды. Юл хәрәкәтләре статистикасы, соңгы 10 айда 152 авария теркәлгән. Автомобиль һәм рацияләр, 22-нче гимназия укучылары һәм укытучылары хәрбиләргә гуманитар ярдәм әзерли. Алюминий туе. Без бит сугышка хәтта туган балалар. Беренче төзүчеләр Гаяновлар гаиләсе бергә яшәүләренең 57 еллыгын билгеләп үтәчәкләр. Бөтен дөнья татар конгрессы тарафынан оештырылган 18-нче Татарстанның эшлекле хезмәттәшләре форумы катнашучылары экскурсия белән Түбән Камада булдылар. Делегация составында 200-дән артык милләттәш, алар дөньяның 10 иле һәм Россиянең 59 төбәгеннән килгәннәр. Кунаклар шәһәрнең мәдәни оешмаларын һәм бизнес алып бару тәҗрибәсе белән танышу максатыннан сәнәгать объектларын карап чыктылар. Җылы мөхиттә узган очрашудан хәбәрчебез репортажы. Безгә Түбән Кама бик ошады. Без бик шат килүебезгә. Әхмәт Шеннар Казакстаннан килгәннәр, гаилә махсус техника ремонты белән шөгыльләнә. Бу бизнеста 15 елдан артык. Татарстанның эшлекле хезмәттәшләре форумы тәҗрибә уртаклашу һәм элемтәләр урнаштыру өчен менә дигән мөмкинлек диләр. Безнең шәһәргә беренче тапкыр килүләре. Монда бик кояшлы кешеләр, бик уңган кешеләр, эшләүчеләр, хезмәтләшләр. Сез уңганнар. Түбән Камага дөньяның 10 иле һәм Россиянең 59 төбәгеннән 200-дән артык милләттә җыела. Барысы да эшмәкәрләр. Делегатлар өчен шәһәр буйлап экскурсия үткәрәләр. Алар мәдәни, сәнәгать объектлар эшчәнлеге белән танышалар, база үзәген карап чыгалар. База үзәгендә булу бик охшады. Менә үзем телевидение хезмәткәре буларак, менә музыкаларны ничек балалар ясыйлар, компьютерда ничек күлиләр, менә тавыш яздыру бүлмәсен карадык. Бик канәгать. Рәхмәт оештыручыларга барысына да. Без килеп монда өйрәнәбез, сөйләшәбез кешеләр белән, опыт белән обмениваться итәбез. Ниндидер заметкалар үзебезнең башыбызга алабыз, нәрсә можно уздырырга безнең регионда. Тем более безнең татарлар, безнең Ярославский областьта татарлар бар, но и татарча бик әз кеше белән телләрен безнең телимен, что вот онытмасыннар, что без Ярославского татарлар бар. Алар турында кирәк ми ярамын тырга. Алар монда килеп күрәләр, ничек Татарстан күтәрелә, үсә, нинди монда проектлар эшли. Шуларны күреп, алар беренчедән милли горурлык хисләре аларда туа. Һәм алар кайткач моның турында үзләренең яшәгән җирлегендә сөйлиләр, аңлаталар. Форумда катнашучыларны Түбән Кама мэры урынбасары Марина Камелина һәм Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Ирек Шәрипов сәламләде. Түбән Кама бу зур химияны түгел, химия янында сез бүген күрдегез. Истәләгәнчә кеше һәм урта эшмәкәрлек предприятиеләре эшли ала. Нижнекамск ул шишмәнең башы. Сез моннан шимал алырга мөмкинлегегез бар, һәм ул шимал белән үзегезнең шәһәрләрегездә, үзегезнең төбәкләрегездә, үзегезнең бизнесларыгызны ныгыта аласыз. Чыннан да Түбән Камада эшмәкәрлек белән шөгыльләнү өчен мөмкинлекләр күп. Монда яшәүчеләр бизнес алып бара, милли тормышта да бик актив. Бөтен дөнья татар конгрессының Түбән Кама бүлеге җитәкчесе Рөстәм Ганиев шул хакта сөйләде. Быел оешма 25 еллыгын каршылый. Кайсы гына өлкәнне алма, мәгариф, фән, спорт, авыл хуҗалыгымы, һәр тармакта милләт сагында торучылар шактый уңышларга ирешә. Эшмәкәрләр бер-берсенә аралашкачтан аларның уй фикерләре яңара, алар уртак тел табалар. Шуннан соң яңа проектлар килеп чыга. Шул
Ансыз булмый, шулай итеп бергә эшләгәндә генә прогресс алга таба барачак. Бүген форумның 3нче көне йомгаклау утырышы Казанда Татарстан рәисе катнашында узды. Бөтен дөнья татар эшмәкәрләре шулай 18нче тапкыр очраша. Альбина Вәлиева, Булат Зиханшин, НТР яңалыклары. Эвакуация, зыян күрүчеләрне коткару, шартлы янгын чыганагын сөндерү. Бүген 31-нче лицей бинасында сигнализация төймәсе яңгырады. Бу вакытта уку йортында 1300-гә якын кеше була. Укытучылар һәм укучыларның һәр хәрәкәтен янгын сагы вәкилләре игътибар белән күзәтә. Гадәттән тыш чыкканда тынычлык сакларга һәм эвакуация планы буенча хәрәкәт итү мөһим дип белгечләр. Укучылар билгеләнгән вакытка сыешалар. Үткән өйрәнүләрне янгын сагы вәкилләре яхшы билгесенә бәяли. Укуларның төп өлешеннән соң практик дәрестә үткәрәләр. Балаларга янгын сүндергеченнән ничек дөрес файдаланырга өйрәтәләр. Соңгы 10 айда полиция хезмәткәрләре 152 юл транспорт һәлакәте теркәгән. Аларда 5 кеше һәлак булган һәм 195 кеше имгәнгән. Аварияларның 76-сы автомобильләр бәрелешу, 51-е җәяүлеләрне таптату белән бәйле. Соңгылары машина йөртүчеләр һәм җәяүлеләр гаебе белән дә була. Берәүләр кичү алдыннан тизлекне киметмиләр, икенчеләре тәүлекнең караңгы вакытында яктылыкны кире кайтара торган элементларны кулланмыйлар. Ике тәгәрмәчле транспорттан төшмәүчеләр яки тиешсез урында юл аша йөгереп чыгучылар да аз түгел. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре куркынычсызлык кагыйдәләренең мөһимлеген искә төшерә, юлларда игътибарлы булырга чакыра. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Безнең WhatsApp номеры 8917 90 73 077. Хезмәт сөючәнлек, эшкә тугрылык, бер-береңә мәхәббәт һәм хөрмәт, Гаяновлар гаиләсе шундый әхлакый кыйммәтләргә нигезләнә. Беренче төзүчеләр Ислам белән Зәрия Гаяновлар Түбән Камага 1960 елларда Кама буенда шәһәр төзергә дип киләләр. Бүген алар икесе дә хезмәт ветераннары һәм гомерләре Түбән Кама белән бәйләнгәннәре өчен язмышларына рәхмәтле. Әби бабай, әтияни, балалар, оныклар төп йортта 4 буын очраша. Туганнар өстәл артында хәл-әхвәл белешәләр, яңалыклар белән уртаклашалар. Ислам абый белән Зәрия апа яшьлек елларын искә төшерәләр. Алар Түбән Каманы төзүдә катнашканнар. Без бит сугышка хәтта туган балалар. Бөтен сугыш авырлыкларын чабата киеп авылда үскән балалар без. Biz avuldan çıkkanda bir söz bilmediğim Rusça. Kazakistan'a gitgende. Bunu eşelik bir güne günde pragul yasagan bulmadı bizi. Biz kelgen vaqtda Түбән Кама поселок двухэтажный neler baraklar var idi. No bizim общежитиебиz 9-нчы общежитие бар edi. Karşımızda котельный. Şiyutun, пока üniteler, yandırarlar, пока üniteler oşarga şerge üzeriz hazırlaydık. Жүгірейік енді ішке. Ondan işten koytasın da derske, kişki oku 6'dan başına тұрған. Нашылай етtirip yaşadık, üstük. Зәрия апа кичке мәктәптә укып, училищены тамамлый. Шуннан соң хим комбинатының 21-нче цехына эшкә урнаша. Беренче газ фракциясе җайланмасын эшләтеп җибәрүдә катнаша. Булачак ире Ислам Нургали улы белән шунда танышалар. Зәрияны очраттым да 68-нең декабрендә яздырыштык. Лимаев үзенең машинасын бирде. Ол загыз, мында 10-й строитель 10-й думда гына ялы загыз, ул вакытта. Лимаев машинасы белән төштек. Яздырыштык шунда. Менә шуннан бергә инде. Шундый дәрәҗәнең сәбәбе гади. Ислам Гаяновның дусты, хим комбинатының директоры Николай Лимаевның шоферы булып эшләгән. Шул ук машинада беренче уллары Ленарны да бала тудыру йортыннан алып кайтканнар. Алар икесе дә ветеран труда. Әти минем 30 ел артык эшләде. Водитель булып, шофер булып, Нижекамск нефтехимның ватында. Вот, аларга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Алар минем өчен зур пример, үрнәк. Вот, узак еллар яшәсеннәр шулай, мәхәббәттә, тигезлектә,
исәнлектә, саулыкта һәм тынычлыкта. Аяновлар 2 бала тәрбияләп үстерәләр. Линар белән Гөлия. Хәзер 4 оныклары, 2 оныкчыклары кадер хөрмәтендә яшиләр. Декабрьдә мөхтәрәм парлар бергә яшәүләренең 57 еллыгын билгеләп үтәчәкләр. Туганнар шулай ук бәйрәм табыны артына җыелачак. Хезмәт сөючәнлек, эшкә тугрылык, бер-береңә мәхәббәт һәм хөрмәт. Аяновлар гаиләсе шундый әхлакый кыйммәтләргә нигезләнә. Автомобиль һәм куәтле рацияләр. Химиклар проспектындагы 72Б адресы буенча урнашкан гуманитар ярдәм склады бүген солдатлар өчен кирәкле әйберләр белән тулыланды. 22-нче гимназия укучылары һәм укытучылары фронтка үз өлешләрен кертәләр. Моннан тыш 25 мең сум акча алып килгәннәр. Әлеге чаралар дизель генераторын сатып алуга тотылачак. Посылкаларда 40 термоста бар. Салкыннар вакытында аеруча кирәкле әйбер ди волонтерлар. Буларның барысында хәрби бурычны үтәгәндә һәлак булган солдатларның туганнары сатып алган. Бер түбән камылы машина бүләк итәргә булган. Посылкаларга Донбасс балаларына яңа ел күчтәнешләре дә җибәрәчәкләр. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 11дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте челтәрендәге Татарлайф аккаунтында да урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез. Безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Хәерле кичләр сезгә.